Жей ойларын юкка гына мол һәм арзан сөт җитештерүче дип атамыйлар. Моңа алданныклы әзерлек күргән хуҗалыкларда малларның продуктлылыгы арта бара. Районның агросәнәгать предприятиеләрендә 6470 баш эре мөгезле терлек асрала. Ел башыннан алып алардан тулаем 139 мең центнер сөт савып алынган. Һәр сыердан көненә уртача 13 килограммнан артык сөт савыла. Җәйгешер әлбәттә сөт хәзерләү барышын күпкә арттыру өчен мөмкинлекләр ача. Бигрәк тә быелгы елны яңгырлар күп явып, үләннәр куе һәм туклыклы булып үсте. Мәсәлән, Мир җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятенең Карабаш сөтчелек фермасы эшчәннәре шушы мул мизгелне тулысынча файдаланырга тырыша. Биредә 375 баш савым сыеры асрала. Көн әйләнәсенә көтүлектә аларны бик зур тәҗрибәле көтүче Нәҗих Әхлетдинов йөртә. Инде фермага кайткан сыерларны савымчы кызлар Зөлфия Кәбирова, Гөлчәчәк Идрисова, Мәгъфирә Кәримова һәм Гөлшат Газизова үз тәрбиясенә ала. Мотор җырлар тыңлатып кына алардан сөтне савып ала. Ертеңгі дойка 5-ші яртаға келеміз енді біз. 5-ші яртаға келгеш. Мұнда мына шушы аппаратларны жуырға қойылған еден түшіреміз. Шунан әмелерін сүттірге шестасылар түшіріп. Шунан өзіміздің шушы ауқаттан сыйырларны отардан қуып алып кіреріз енді. Шунан алып кіріп, шушы сыйырларны бастырып, әмелерін сүттіріне какасыны қаптырамыз енді. Бұлай дружныйбыз, алай Аллаға шүкір, өзіміздің директорлыбыз енді Раил Рамилович. Бик рәхәт, еш кіші положительный бүтін яқлапта ярдәм ете алай, отказ етіп жатырған не жоқ. Зарплатылар үшін ой сайын беріп бара енді, бұл әзірет күнлерінде разница болса да бұлай бермей қалған жоқ, ой сайын бере, Аллаға шүкір. Ертеңгі дойканы сау бітіргеш енді шушы сыйырлар басып тұрған жерлеріне, шул сыйырлардың түйінде жиынып тұрған жерлеріне жуыштырып, тазаптырып, ішіні бітіріп, қайтып кетеді енді. Өзіңіз неше ел эшлейсіз савымчы болып? Савымчы болып мен 2014 жылның февраль айында декреттайым. Кіші юқыт әлі әйләлі шағалы дейіп келділерді 2014-тен берлі февраль айында. Ошап кетті міне сізге бұл іш? Не, мен өліккен өзімнің әнелер, әтилер дегенде колхозда эшлегеш. Әнем менің пенсияға қатты сыйыр сауымчы болып эшледім. Шунда әнелерге ярдәм итәргә менәдер. Миңа бәләкәйдән үк ошайдыр инде. Әле дә алай. Әле мин малларны үзем яратам. Миңа бик ярдәм алар белән. Әле аларда сөйләшеп тә эшлейсез? Бар, орада сөйләшкәне дә. Алмашабыз, бар, андылары да бар. Маллар белән алай, менің үзем яратам малларны. Сыйыр савырган белән итмәйм. Олама авыр эшти уйламайм. Теге әниләр элек эшләгәндә инде мондый аппаратлар саумаганнар. Битунга сауганнар, битунда бидрәгә бушатып, ана холодильникка күтәреп элек оннарын, аправарын әйләнәмәләрен ташып эшләдек диләр әниләр. Хәзер бит менә бөтен процесс только сыйыр савуда. Ашамлык ниләре буенча безгә бөтен кысылганы да юк. Без булган кайткан сыйырны савабыз. Шул сыйырлар басып торган җирне тазартабыз да эш бетешен. Миңа ошо мин яратам сыйыр савышны. Шушы ук фермада тоналар төркеме асрала. Алар савымчылар Лена Исламова, Розалия Даянова, көтүчеләр Фуат Миңнеханов белән Данис Бурханов карамагында. Бузауларга Олия Исламова яхшы тәрбия күрсәтә.
Тырыш һәм бердәм хезмәт нәтиҗәсендә ферма коллективы бүгенге көндә яхшы гына күрсәткечләргә ирешә. Ферма мөдире Әлфир Мәгданов белдерүенчә, көн саен 33 центнер һәр сыердан көненә уртача 10 килограммнан артык сөт савып алына. Сыерның сөте телендә дип әйтелгән мәкаль үз мәгънәсен югалтмый. Җәйге лагерьга чыккач та сөт саву үзеннән-үзе артмаганлыгын онытырга һич тә ярамый. Аның өчен эссе көннәрдә малны җитәрлек күләмдә эшертүне, аксымга бай өстәмә тукландыруны тәэмин итү, эссе көннәрдә малларны соңгы кичкә кадәр көтүлектә йөртүне оештырырга кирәк. Моның өчен беренче чиратта терлекчелек белгечләре һәм ферма мөдирләре җаваплы. Алина Хадимуллина, Илеш телерадиокомпаниясе.